Укучылар, Александр Македонский яулары темасының практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Текстагы буш урыннарга аста бирелгән сүзләрне куеп языгыз. Жауап. Гавгамалы янында Дарий үшінші бүтін нәрсесін, гаскәрен, патшалыгын, хакимиятен, үз-үзенә ихтирамын югалтқан. Аны фарсылар үзләре үтергәннәр, һәм Александр үзен бүтін фарсы мәмләкәтенең хакиме дип игълан иткән. Басып алучы алдында шәһәрләр капкаларын ачып торганнар. Бабил оксиякләре һәм кахиннәре яңа патшаны шәһәр үзәгенә илтәчәк юлны чәчәкләр һәм тақиялар белән түшәргә боерганнар. Икенче бирем. Вакыйгаларны елларга туры китереп язарга. Жауап. Безнең эрага кадәр 323 елда Александр Македонский үлгән. Безнең эрага кадәр 324 елда Александр Македонскийның яулары тәмамлана. Безнең эрага кадәр 331 елда Гавгамалы янындагы сугыш. Өченче бирем. Җөмләләрнең ахырларын табып, дөрес җавап яз. Жауап. Диңгез бугазын кишеп чыгучылар ниндидер инештән куркып торсалар, оят булыр. Һөҗүмгә чакырыгыз. Әгәр дә мин Александр булсам, бу шартларны кабул итәр идем. Әгәр Парменион булсам, мин дә шулай эшләр идем. Дүртенче бирем. Тарихи хаталарны табыгыз. Жауап. Урта Азиядан Александр Македонский Хиндстанга фарсы мәмләкәтеннән читкә юнәлгән һәм тагын җиңүгә ирешкән. Әмма Александрга бу гына җитмәгән. Ул үз сүзләнеп җир читенә җитәргә омтылган һәм Ганг үзәнлегенә поход оештыруы хакында игълан иткән. Укучылар, Александр Македонский яулары темасының практик өлеше тәмам. Онлайн мәктәбебезнең киләсе дәресләрендә очрашуга кадәр сау булыгыз.